Бейден ышкынған бәйләрне күргәч, башлар әйләнеп, йыгылып китерлек ди сәүдә рәтләренә килүчеләр. Бер генә мисал, яңа бәрәңгенең килограммы 100 сумга кадәр кыйммәтләнгән. Кайчан булганы бар, бәрәңге 120 сум килосы. Әйе. Кайчан булганы бар? Кишер дейсин. Кишер 120 сум. Иските торган. Конечно, безнең пенсионерларга 15 мең, 10 мең акча алабыз. Квартплата түлисең әле. Кала. Бик начар. Пенсиялар артмый бит, зарплатлар артмый. Бәяләр кыйбатлана бара инде. Яшелчәләр Казанда гына түгел, Татарстан һәм ил буенча кыйммәтләнгән. Татарстан стат мәгълүматларына караганда кайберләре хәтта 10%-ка арткан. Бәрәңге кишергә бәяләр июнь азагында ук кыйммәтләнде. Чагыштыру өчен 2 атналык бәрәңгенең килограммы 1 литр сөт бәясендә торса, хәзер 1 дистә тавык йомыркасы кебек. Кишер бәһәсе хәзер 1 евронда узып китә. Интернетта бу уңайдан кызыклы роликлар да пайда булды. Кешеләр тиздән кибетләр каршында кишер һәм бәрәңге курслары күрсәтелгән электрон табуллар эленә башлаячак дип язалар. Бәяләр көннән-көн арта, яшелчәләргә дә, җимешләргә бөтен нәрсә арта. Бәяләр ни өчен арта, бу сорау белән без монополиягә каршы федераль хезмәт идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Ведомствога яшелчә кыйммәтләнү белән бәйле 3 мөрәҗәгать килгән инде. Әмма республикада монополиягә каршы законнарны бузу очраклары ачыкланмаган. В случае выявления признаков нарушения антимонопольного законодательства. Монополиягә каршы законнарны бузу ачыкланса, базарда азык-төлек кытлыгы тудырылган очракта монополиягә каршы хезмәткәрләр һәм прокурорлар тиешле чараларны күрәчәк. Авыл хуҗалыгы министрлыгында яшелчәләрнең бәясе артуны сезонлы күренеш дип аңлаталар. Алар хәзер аз, шуңа күрә кыйммәт. Год очень нестандартный по всем видам продукции. Бу ел барлык товарлар буенча гадәти булмаган хәл күзәтелә. Азык-төлеккә генә түгел, төзелеш материалларына да бәяләр арта. Хәзер яшелчәләр барысы да диярлек читтән кертелгән, шуңа алар кыйммәтрәк. Татарстанда яшелчәләр үстерелә торган җирләргә су сибелә, шуңа күрә бездә яшелчәләр җитәрлек булачак. Сентябрьдә республика сәүдә рәтләрендә үзебезнең яшелчәләр урын алачак һәм аларның бәясе түбәнрәк булыр дип ышандыралар авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында. Һәр хәлдә сезонлы авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә бәяләр үстерәк булырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зеттинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.